Çurapçı tölöйүгер bağınay qahaýystybanan jaryktanar eder ülehitteri öýöhün programmanan sürbe biesti töböni tutar tüýet saňa qoton ülaga kiritiger anammyt tutumahyň bilemnähiňe subotunjuk terediler. Sihiri usta korrespondent Anna Sakharova kepsir. Төлөй нәһилеген албаралаха бу күннәргә жон серге күйгөрүнән техника тыгынан толору туолла. Багына хаһыстыбанан жарыктанар эдер үлеһеттер өйөһүн программа тыгар ологуран манна сүрбе бести ынак сөйһү кирер түөт саңа хотону тутуллан үлага кирияга. Маны теңе нәһилек осколатын кетакка хаһыстыба тыгаранан эмие хотон тутуллары буланнанар. Онуха мас белемнәһинигер күргөмнәк суботуннук терилинне. Манна төлөй нәһилеген шептак терилтелере чурапчытагы технический колледж, оны олоктак телевидение үлеһеттере кытындылар. Билигин эдер баһанайдар бу тотто бәләре республиканский оны федеральный программанан граннарга кисә җаллар. Онан та кенәргә бу гран тигестәгенә эме хүрдә улахан күз көмө булып этәҗән багарабыт. Хотоннар булан быһытынан опса йеннәре агызда уан агыстаг болуктара. Онуха манна билеген сүз биоһын беребине кирен сатар. Тыга хастыбатын сайыннарыга тухуламмыт объекттар билиңе эрдә билгәт петтир гына аныгы материалларынан тутуллуктара. Те отучча болон келлебит коллектив тол аңара болар преподавательлер оны лехеттер дембит. Хаңа бу нехлеге ташып тәһмилләндер бит. То, конечно, холбара бу маннык үшүй хамсаһаны каянда юкканада. Холбара бу эдер фермерлер базалары тутулутур каянда бихе клапатын килдирәктәк битеме бу субботника таккан турабыт. Онта бу хас шөбатык масатыһын барар кудук. Хин хатырга тиһер. Онта бу хүгәнеттен хаңа тутанар бу хүгәдия хаф. Онан рыча Верхан хаус онтан юрәне хәфә була. Саскы чәбдик күн үләни онна сыннялаңы тәңгә җөрәлән үгүс үлә өмрүйдә. Урукку кемнәргә шептәһи ден умнуллан әрәр үтүе үгәһе сөргүтән тәриллебит суботуньюк тахарылах үләни хамнаһы төмсүүнү көрдөрдө. Анна Захарова, Евгений Калачев, Саха телевидениете, Чурапчы.